эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада штрафлар җыялар һәм юл транспорт һәлакәтләренә эләгәләр, әлмәтлеләр куркынычсызлык кагыйдәләрен беләме? Газон чапкычлары тавышы, буяу исе һәм шау-шу, Әлмәт Сабан туйга әзерләнә. Әлмәт ишек алларында су сибу нукталары оештырыла. 2024 елда бөтен район буенча 12 меңгә якын үсенте утыртылган. Әлмәткә Владимир Исаков килде. Армия генералын тере легенда дип йөртәләр. Үз вакытында Россия Федерациясы кораллы көчләренең тыл начальнигы булып хезмәт итә. Шулай ук оборона министры урынбасары була. Владимир Исаков яшьләрне патриотик рухта тәрбияләүне хуплый, меценат та булып тора. Нефть башкаласында ул мәктәп укучылары, студентлар һәм иҗтимагый оешма вәкилләре белән аралаша. Очрашуда катнашучылар генерал аның тормыш юлы турында фильм карадылар, аннан соң кызыксындырган сорауларын бирделәр. Ул яшьләрне тарихны өйрәнергә һәм үз илләренең патриотлары булырга чакырды. Әлмәт ишек алларында су сибу нукталары оештырыла. Бу хакта район башлыгы Тимур Нугуманов хәбәр итте. Быел Әлмәттә шәһәрне яшелләндерү буенча актив эш алып барыла. 2024 елда бөтен район буенча 12 меңгә якын үсенте утыртылган. Агачларны шәһәр урамнарында өмәләр вакытында гына түгел, үз ишек алларында актив әлмәтлеләр дә утырта. Шуңа бәйле рәвештә су чыгымнары авырлык китермәсен өчен ишек алларында су сибу нукталары оештырырга карар ителде. Әгәр сезнең ишек алдындагы үсентеләр системалы сугаруга мохтаҗ булса, сез идарә итү компаниясына яки үсеш бүлегенә мөрәҗәгать итә аласыз. Шул ук нукталар быел яшелләндерү эшләре башкарылган җәмәгать киңлекләрендә дә оештырылачак. Газон чапкычлары тавышы, буяу исе һәм шау-шу, Сабантуй мәйданында әзерлек эшләре гөрли. Шәһәр оешмалары территорияны җыештырырга чыктылар. Сабантуй мәйданында эшләр гөрли, төп сәхнә янындагы эскәмияләр һәм баскычлар яңартыла. Монда буяучы бригада эшли, якындагы мәйданчыкларны автозаправка станциясе хезмәткәрләре чистарта. Мәктәп укучылары да читтә калмады. Биредә шәһәр автомобиль юллары идарәсенә җәй көне эшкә урнашкан укучыларны күрергә була. Алар урман полосасы янындагы мәйданны чистарталар. Ул урында сәүдә рәтләре урнаштырылачак. Урманның ел сайын халык ял итә торган өлешен урманчыларга ышанып тапшырганнар. Ире Гыйбадуллин җыештыру вакытында учак калдыкларына тап була. Ул эссе һава торышы саклануы һәм учак ягу куркыныч нәтиҗәләргә китерүе турында искәртте. Янгын куркынычы режимы игълан ителгәннән соң моның өчен штраф та каралган. Әлмәттә Сабантуй 9 июньдә узачак. Шәһәр мәйданына иртәнге сәгать 7-дән 4-гә кадәр РТС һәм Панорама пунктларыннан җәмәгать транспорты белән барырга була. Юл йөрү бәясе 35 сум, ташламалы юл йөрү билеты да гамәлдә. Бу көнне Әлмәттә юлларның бер өлеше сәгать 7-дән кичке 5-гә кадәр ябылачак. Шәхси машина белән барып җитү мөмкин булмый. Ел башыннан 4 ай эчендә электр скутерлары белән юл транспорт һәлакәтендә 2 кеше зыян күргән. Шул ук чорда автоинспекторлар 96 шәхси мобильлек чаралары белән кулланучыларга штраф салган. Әлмәтлеләр куркынычсызлык кагыйдәләрен беләләрме? Алдагы сюжетта. Кәрим Мөхтәрев 6 елга якын самокатта йөри. Соңгы 3 елда трюклар ясарга өйрәнә. Техниканы камилләштерүдә малайга өлкән иптәшләре ярдәм итә. Делать доброе дело, он тебе в 3 раза вернется, так что лучше помогать. Саклагыч экипировка турында да онытмаска кирәк. Аларның барлыгында инаныр өчен юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе һәм ЮХИДИ хезмәткәрләре яшүсмерләр белән очрашты. Наколенники, налокотники, шлем – это в обязательном порядке. Это тоже ради сохранения вашей жизни и здоровья. Индустриаль паркта шөгыльләнүчеләрнең барысының да саклагыч элементлары үзләре белән түгел, тулы комплектны күреп булмады. Еш кына алар егетләрнең тезләрендә генә бар. Как многие говорят, шлем не так важен, я катаюсь в парке, то больше всего часть я падаю на колени. И потому что, чтобы можно было падать сразу на колени. Гади самокатларда йөрүчеләр генә үз сәламәтлекләрен куркыныч астына куймый, бу хакта статистика сөйли. Велосамокат сезоны апрель аенда ук ачылды. Җылы көннәр килү белән урамнарда транспортны прокатка алу мөмкинлеге дә бар. Һәм шуның белән бәйле рәвештә 3нче айга зыян күрүчеләр саны артты.
С начала текущего года на территории Альметьевского района с участием самокатов произошло 4 дорожно-транспортных происшествия, в которых двое человек получили телесные повреждения. Шәхси мобильлек чараларын махсус парковкада арендаға алырга мөмкин. Аларны койдан табарга икәнлеген смартфон кушымтасы күрсәтәчәк. Лилия Фаттахова шәхси мобильлек чараларын инде 2 ел сайлый. Аның сүзләренчә, бу вариант таксига караганда тизрәк һәм арзанрак. Шәһәр буйлап йөргәндә ул тирә-юньдәгеләрнең иминлеген дә онытмый. Правило обязательно по велосипедной дорожке. Я перед дорогами всегда останавливаюсь, прохожу их пешком. И также, когда на территории, там, где дома, там тоже нужно быть аккуратным, потому что дети бегают, животные тоже. Шәхси мобильлек чараларында йөрүчеләр велосипед юлы яки тротуар буйлап тыныч йөрсеннәр өчен тизлекләре сәгатенә 25 километрдан артмаска тиеш. Автомобиль юлларының уң ягында да йөрергә рөхсәт ителә, әмма 14 яшьтән өлкәнрәкләргә һәм машиналарның максималь тизлеге сәгатенә 60 километрга кадәр булган урыннарда гына. Моның өчен шәхси мобильлек чараларының алгы һәм арткы фаралары тормоз системасы булырга тиеш. Кагыйдәләрне үтәмәгән өчен 800 сумнан алып 1000 ярымга кадәр штраф яный. Әлмәттә шәһәрнең мәдәни мөхите проектының яңа сезоны башлана. Беренче кичә бүген 7 июньдә уза. Тамашачыларны 7 майданчыкта көтәләр. Мәгариф бульвары, Каракүз, Яшьлек, Көнбатыш капкалары скверлары. Драма театры артындагы майданчыкта, шулай ук Саулык паркында һәм Иске Әлмәт мәдәният йорты каршындагы майданда. Җәй дәвамында шәһәрнең мәдәни мөхите әлмәтлеләрне һәр җомга һәм шимбә көнне кичке 6дан алып 8гә кадәр сөендерәчәк. Азнакайлылар сүрән суктылар. Бүләк җыю юласы биредә һәр ел сайын югары дәрәҗәдә башкарыла. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда таныштырабыз. Татар халкының иң матур милли күренешләренең берсе булган сүрән сугу әнә шулай уза Азнакайда. Халкыбызның милли традицияларын хөрмәт итеп, матур милли киемнәрдән атлар җигеп чыгалар биредә. Бүләк бирүдә район хакимияте коллективы да катнаша. Бу инде лелектән килгән, борын бабайлардан килгән традиция бит инде сүрән сугу. Менә инде без ул традицияны югалтмаска тырышабыз. Халык белән бергә күрешеп, очрашып, уже берничә көн кала настроениен күтәреп җибәрү. Менә шушындый ни белән сүрән сугу белән. Шуңа традицияны югалтмаска. Гармун моңнарына кушылып җырлап узучыларны шәһәр халкы хуплап каршы алды. Сабантуй батырына әзерләгән сөлге яулыкларын кылгага бәйләделәр. Баянга кушылып җырладылар, җилкенеп биюләр биеделәр. Барыгызда сол сәламәт булыйк. Сугышлар чыкмасын, илләр тыныч булсын. Барыгызга да уңышлар, Сабантуй бәйрәмнәре белән сезне котлыйм, ярыймы? Алланың рәхмәтендә булсын, булыгыз исән сау булыгыз, илләр имин булсын, пенсияләребезне китереп торсыннар. Тамакларыбыз тук булсын. Әлеге матур чараны шәһәрнең мәдәният сарае һәм халыклар дуслыгы йорты коллективлары оештырды. Менә без дә бүген елдагыча сүрән сугарга чыктык. Рәхәтләнеп, матур иттереп, үзебезнең милли гадәтләрне яңартып, җырлап, биеп, күңел ачып, халыкның күңелен күреп йөрибез. Бүләкләр чыгаралар, шундый күңелдә Сабантуйлары да шулай матур итеп узсын иде. Без инде менә күп кенә еллар шулай халкыбызның, татар халкының милли бәйрәме Сабантуйларына бүләк җыюларда катнашабыз. Ильянчылар ансамбле белән катнашабыз. Һәм инде Сабантуенда шулай ук матур гына чыгышларны ясыйбыз. Халык өчен концерт программаларында катнашабыз. Күтәренке кәеф белән башланып киткән милли бәйрәмебез бик күңелле узар дип ышанабыз. Лениногорскиның Шияле тау авылында билгесез кешеләр зираттан берничә метр озынлыкта тимер койма урлаганнар. Анда металл урлау очраклары элек тә булган, әмма авыл халкы мондый зур күләмдәге урлауны хәтерләми. Алар полицияга гариза язганнар. Вот резали, вот видно, вот окалин вот. Шияле тау авылындагы зират тирәсендәге койманы Ришат Хамидуллин менә шундый хәлдә тапкан. Апрель ахырында 67 яшьлек пенсионер туганнарының каберлеген чистартырга баргач, койманың юклыгын күрә. Сначала работал, даже не заметил. Вот в этот угол, как раз вот этот, где деревья растут. Смотрю, забора нет. Я чуть не упал аж даже. Берничә метр озынлыктагы койманы урлап киткәннәр, җирдә яңа эзләр дә бар. Вот поспешили вот этот кусок даже это забрать, даже забыли. Тимер койма 1999 елда тотыла, халык үтенече буенча аны нефтчеләр урнаштыра. Такой добротный забор, это забор, наверное, служил бы лет
200, может и 300 даже. Икенче көне Ришат Хамидуллин полицияга гориза яза, ләкин җинаять составы юк дигән сәбәп белән җинаять эше ачмаганнар. Әлеге кыймаларны урлаучылар металл аучылары түгелме икән дигән фаразны да әйтә ул халкы. Старые ограды кто-то вот снял, заменил. Этот более современный, наверное, поставили. Вот это вот не стали трогать. Металл кабул итә торган пунктларда ритуаль элементлар калдыкларын кабул итмиләр. Бу законсыз һәм ахлакый ягы да бар. Ләкин кайбер виждансыз гражданнар металлны кискәләп тапшыралар. Якынча исәпләүләр буенча урланган конструкцияның авырлыгы берничә тонна. Зиратта халык видеокамералар урнаштырырга теләгән, әмма аларны карап туру мөмкинлеге юк. Элеккеге авылдашлар бирегә елна берничә тапкыр кайталар, өмәләр үткәрәләр. Бу зиратта тынычлык тапканнар арасында сугышта катнашучылар, тыл хезмәтчәннәре һәм ул чор балалары бар. Ришат Мәхсүм улы Шияле таудан 70-нче елларда китә. Кайчандыр бу урыннарда кыргый шия бик күп үскән. Шияле тау хәзер картада гына бар, монда беркем дә яшәми. Күпчелек халык күрше Зеленая Роща авылына күченгән. Алар якташлары Бөек Ватан сугышы геройлары һәйкәлен карап торалар. Бу аланда Шияле тау авылыннан чыкканнар ел сайын җыелалар һәм сабантуй үткәрәләр. Концерт программасын, уеннарны үзләре оештыралар, бүләкләр алалар һәм тәкә алып киләләр. На следующий ноябре мы принимаем решение по самовложению. Если жители, вот именно Шияле-Тау, у нас там жителей нету, там прописанных только, они согласны будут насчет вот средства самовложения, мы можем восстановить. Шияле тау халкы киткән якыннары һәм авылдашлары истәлеген саклау изге бурыч дип саный. Үзләренең кече ватанына тугры булган кешеләр урланган кыйманы торгызырга ниятлиләр. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.